Күзләребездән кайнар яшьләр тама. Әрнеп, йөрәгебез сыгрый, җаныбыз әрни. Нигәдер бар җиһан караңгылыкка чумды. Авыр, бик авыр безгә. Әйе, бик авыр шул әнкәйләрне югалту. Шундый йөрәк әрнеткеч юллар белән башлана безнең тапшыруга килгән хәтер хаты. Бүген Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче мәрхүмә милләттәшебез Гөлсинә Равил кызы Аксянованың гомерлеккә хушлашып китеп баруына 40 көн тулды. Уллары Рамис һәм Ленар үз кайгыларын йөрәкләренә сыйдыра алмыйча хәтер хаты язганнар. Без әле һаман синең куеп калдырган телефоныңа карап, ишекне ачып керерсең дип көтәбез. Әле һаман синең исеңне бар әйбердән табырга тырышабыз. Миебез йөрәккә ышанырга бирмичә интегә. Әни, без мәңгелеккә сине югалттык. Ләкин күпме бу җирдә сулар гомерләр язган, шуның кадәр без сине яратып, сине юксынып яшәячәкбез. Ничек инде ул соң? Бу ялган яман төш кенә түгелме? Мең төрле сорау борчый безне. Тагын дөнья караңгыланды. Тормыш тукталып калгандай булды. Ә сәгать телләре шикле вакытны бик тиз саный башлады. Тиз сулды ул җаныкаем. Тыйып та өлгермәдек күзләрен мәңгелеккә йомды. Яман шир белән көрәшкәндә дә балаларым дип янды. Булышып калыйм, сүзләремне әйтеп, киңәшләремне биреп калыйм дип типте аның йөрәге. Ничек кенә авыр булмасын, нинди генә сызланулар тоймасын, иткән тавышын да чыгармады ул. Сабыр иде шул мәрхүмкәй. Соңгы минутларында да балаларым дип елады ул. Бүтән кайтмаячагын сизеп киткәндәй ул яннарга чыкты. Иң әче кайгылы безнең өчен көнне мәңгелек йортка күчте. Безгә бик авыр. Яратабыз да, сагынабыз да, юксынабыз да сине газизыбыз. Әнкәй, бүген сине төштә күрдем. Кочагыңның тойдым җылысын. Кемнәр әйтер, нигә әниләрнең кочаклары шундый җылысын? Сине күрдем әнкәй бүген төштә. Назлы иде шундый кулларың. Җир астыннан юллар юк диләр бит. Каян таптың килер юлларың? Төшләремә кердең әнкәй бүген. Иркәләдең, сөйдең улыңны. Озак яттым күзләремне ачмый, югалтмаска теләп җылыңны. Әнкәй, бүген мин бәхетле идем. Төшләремә тагын керсәне. Көне буе бала булып яшим. Төшләремдә генә күрсәм дә. Рамис белән Ленарга никадәр авыр булганын әниләрне югалтканнар гына аңлар. Сабырлык сезгә балалар, ә мәрхүмебез тыныч ятсын. Сагышлардан түзәр хәл калмагач, тынгы булмагач җаныма киләм матур чәчәкләргә күмегән әниемнең кабере янына. Хәлең ничек анда синең әни? Каберләрең караңгы түгелме? Хәтем укып көчсез басып торам. Ничек белим диеп хәлеңне? Ничек аңлыйм
микән җавабыңны? Ишетәсеңме мине, әнием? Кабереңә карап җавап эзлим, билге бирмәсме дип каберең? Хәлең ничек анда синең, әни? Каберләрең караңгы түгелме? Хәтем укып көчсез басып торам, ничек белим диеп хәлеңне? Хәтем укып көчсез басып торам, ничек белим диеп хәлеңне? Ничек белим диеп хәлеңне? Гөлсинә Равил кызы Аксянованы бүген балалары гына түгел, газиз әнисе, апа сеңлеләре дә нык юксынып, әлеге югалтуга ышанмый гомер итәләр. Бүген инде аның 40-ы килеп җитте. Шушы мәҗлесләрдә кабаттан йөрәк өзелә. Һәр мәҗлестә син иң беренче йөгереп табыннар кыручы кешебез идең бит. Тәмле ризыкларың, пешергән бәлеш, тортларың, булар барысы да телеңне йотарлык тәмле булалар иде. Ә синең безгә карап елмаюың гына ни тора иде соң? Кадерлебез гомердә дә тормышыннан уфтанып, зарланып яшәмәде. Аның соңгы көннәргә кадәр нык авырап куюын да безгә сөйләмәде ул. Һаман якыннарын кайгыдан, борчудан араларга тырышты. Бүген синең җылы өеңдә нур югалган төсле. Балалар ятим, тормыш иптәшең үзенә урын тапмый почмактан почмакка йөри. Ә без үзебезнең җаныбызның яртысын югалттык дияргә кирәк. Шул кадәр син кирәксең. Кулга телефонны алып, кабат синең номерыңны җыярга теләк туа. Алып, икенче яктан синең тавышыңны ишетәсе килә. Ләкин бик авыр тынлык кына тормышыбызда урнашты. Якыннарны югалтудан да алырак кайгы юк икән сөеклебез. Күңелләрне, йөрәк җылый, син мәңгелеккә китеп бардың. Һәр кешенең насыйп гомерләре язып куела ди тумыштан. Минем өлеш шул булгандыр инде. Качып булмый ахры язмыштан. Сабый чаклар, бала вакытларым кулаткымда гөрләп беттеләр. Яшьлек елларым да артта калды, хатын булыр чаклар җиттеләр. Үкенмимен, 2 улым туды, ана булу бәхетен татыдым. Әби дигән кызык дөньяга тик керер өчен ишек тапмадым. Барысы да тыныч барган мәлдә, йөргән чакта бары сөенеп, арттан әҗәле шул җитте, ап-пак кәфенлектән киенеп. Миннән рөхсәт фәлән сорамады, көнен тапты тик үз җаеның. Бигрәк сыры салкын көне иде шул кытышкыч көзләр аеның. 45 тулмаганда көе, гомер җебем шартлап изелде. Ышанырга теләмәсәм дә мин бу фаҗига алдан сизелде. Юбилеем минем булмас инде, балаларның туен күрә алмам. Мин киткәчтен туган балаларга әни назы инде бирә алмам. Ленар белән Рамис бүтәннәргә сөйләп кенә мине үтәрләр. 2 улым әле бик озак минем кайтуымны көтәрләр. Ир кешеләр йомшак табигатьле, авырлыкка тизрәк бирешә, дөньялыкның хәбәрләре безгә минутында килеп ирешә.
Балаларым, якыннарны тыңлап, бик тәртипле булып үсегез. Хәвеф-хәтәрләргә юлыкмыйча тыныч, матур гомер кичегез. Без туганнар, дус һәм тату идек. Миннән соң да бергә булыгыз. Гаиләмне зинһар онытмагыз. Һәр чак аралашып торыгыз. Уң җилкәгездәге фәрештә мин, гел яхшылык теләп утырам. Дәфтәремне сезнең гаиләдәге матурлыклар белән тутырам. Сул яктагы теге әшәкене сезнең яныгызга китермим. Бәла-казалардан ышыклаучы, сезгә мәңге тугры күпер мин. Ни хәл итим? Оныкларыма да Гөлсинә әбиләрен сөйләрсез. Ул бит әле сезне һаман шулай күктән карап тора диярсез. Насыйп булсын сезгә гомерегезнең азагына барып җитәргә. Матур картлык кичеп, тыныч кына үз җаегыз белән китәргә. Мәрхүмебезнең ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Мәрхүмебез истәлегенә алдагы җырыбызда дуга булып яңгырасын. Бу дөньяга туган һәркемнең дә язмышлары алдан язылган. Кемдер яши озак, матур итеп, кемдер яши башлый сынаудан. Яшь сабыйлар кала ятим булып, әти-әни назын тоймыйча, газиз балаларын җирли ата-ана, шат авазларын ишетеп туймыйча. Бу дөньяга килдек, яшәргә дип, бер әнидән туып яралы, бер канат астында үстек бит без, бер күкрәк сөтен яратып. Ник белмәдем, ник сизмәдем икән, сиңа ярдәм кирәк чагыңа. Бүген сине исән күрер өчен бирер идем хәтта җанымна. Син бит тудың җиргә изге булып, бик теләдең тату яшәргә. Күпме максат куйган идек бит без, иңне иңгә куеп эшләргә. Ник белмәдем, ник сизмәдем икән, сиңа ярдәм кирәк чагыңа. Бүген сине исән күрер өчен бирер идем хәтта җанымна. Кош-кортларны бик тә яраттың син, рәнҗетмәдең хәтта бөҗәкне. Синең кошлар кайтып сайраганда, сагышларым үзә үзәкне. Ник белмәдем, ник сизмәдем икән,